Әссәламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр, сез Татарстан Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Бүгенге мөхтәрәм кунагыбыз Кукмара районы Мәшкәре авылы Җамик мәчетенең имам хатибы, район мөхтәсибәте каршындагы Аксакаллар шурасы рәисе Мөнир хәзрәт Юсупов. Әссәламу алейкум, Мөнир хәзрәт. Ва алейкум ассалам, рахматуллахи ва баракатух. Мөнир хәзрәт, сезнең чакыруыбыз очраклы рәвештә түгел, чөнки бик матур, бик яхшы, күп изге гамәлләр башкарасыз авыл өчен, халыкның рухи тормышы өчен. Һәм шуларның берсе гапади бер әйбер дип тоела инде ул авылның зират кырыен тотып алгансыз, таш белән әйләндереп. Ул инде элек тә булгандыр, ләкин шуны яңарткансыз. Менә шуннан башлыйк әле. Бу эшкә ничек алынасы булдыгыз, кемнәр булышты? Аузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әйе, зиратыбыз безнең 4 гектар. Таш әйләнәбез безнең 900 метр. Инде шушы зиратыбызның тотылганнан бирле таш зиратыбыз безнең бердә ремонтланмаган иде. Аллаһтан рәхмәте белән инде Хашива Нурамин Әхмәт кызына без мөрәҗәгать иттек. Ул шушы зиратыбызның әйләнәсен 900 метр әйләнен тотып бирергә безгә ярдәм итте. Без аңа чын күңелдән рәхмәт итәбез. Чөнки бу бик зур авыр эш, катлаулы эш. Күп кенә ташлардан юкка чыккан иде. Аны ташларын казып алып, кире үзәренә рәтләп куйдык. Аннан килеп менә өмәләр оештырасыз икән һәм ирләр белән бер рәттән хатын-кызлар да катнаша. Бусы бик матур, яхшы тәҗрибә дип саныйм. Я Алла рәхмәте булсын менә авылыбызның халкына, балаларына, инде хатын-кызларыбызга, ирләребезгә. Ел сайын авылыбызның зиратын без 4 тапкыр, 5 тапкыр чыгабыз балалар белән. Шуннан да менә балаларны зират әдәбенә өйрәтү кирәк. Киләчәктә дә аларны шушы зират эшен стартуга калдырырга кирәк. Шуннан да менә зиратыбыз безнең бик борынгы. Һәм инде зиратыбызда 30 ел соңгы елларда безнең бер кемдә күммәдек. Һәм инде зиратыбызга кирип чыга торган түгел иде. Чөнки зиратыбызда безнең 33 борынгы кабер ташы саклана. Һәм инде менә шу зиратыбызга ел сайын диярлек безгә мөрсалар килә, төрле регионнардан киләләр, Мәскәүләрдән киләләр. Һәм инде Уфадан килгән бер кардәшебез чакырып алды да, Мөнир хәзрәт, дини зират инде бу диде. Бу минем бик күңелемә тиде. Һәм шу зиратыбызны без 5 елда чистартып бетерә алдык. Шуннан да менә мин Бөтен Россия имамнар җыелышында катнаштым, һәм шунда чыгыш ясадым. Шуннан да безнең республикада, Россия күләм, безнең зиратларыбыз бүгенге көндә бик аяныч хәлдә. Чөнки моның турында инде Ильяс хәзрәттәген бик ачынып сөйләде. Шуннан да менә безнең татар халкына ул хас әйбер түгел, безнең зиратларыбыз чиста булырга тиеш. Без инде үзебезнең әти бабаларыбызны 7 буынны, хәтта имамнарыбыз 9 буынны без инде белергә тиеш. Бүгенге көндә инде менә авылыбызда Мәскәү укулар дигән укулар оештырып киләбез, Алла рәхмәте булсын. Бик күп кенә районнардан имамнарыбыз, мөхтәсибләребез катнаша, Камил хәзрәтебез, Җәлил хәзрәтебез. Шушылай шушы укуны оештырырга безнең 1000 еллык мәдрәсә директоры Ильяс хәзрәтебез, Апанай мәчетенең имамы Нияз хәзрәтебезнең безгә бик күп ярдәмнәре бар. Остазларыбыз турында сөйли башлагач, сорыйсы килә Баруди елы уңаеннан зиратларда кабер ташларны өйрәнү планы да кабул ителгән икән, әйме? Алла рәхмәте булсын, менә безнең мөфтиебез Камил хәзрәткә 2017 елда Баруди, Галимҗан Баруди ел дип игълан ителде һәм барлык республика күләм авыллардагы кабер ташларын барлау елы дип игълан ителде. Һәм инде мин үзем Аксакаллар шурасы рәисе буларак мөхтәсибез Радиф хәзрәт белән шушы ташларны барлап 190 безнең кабер ташлары реставрацияләнде. Казанның Арча зиратына менеп, анда эшләүче хезмәткәрләрдән сорап, ничек итеп бу ташны реставрацияләү ысулын өйрәндек. Һәм кирәкле материаллар белән шушы авылдагы имамнарга тапшырып, менә республикада беренчеләрдән булып, үзебезнең Аксакалыбыз Аюпов Айрат хәзрәткә 190 кабер ташын фотоларын җибәреп реставрация ясалды. Шуннан да бик күркәм, бик яхшы эшләрдән булган. Аннан килеп менә ул ташларны өйрәнгән бер китапта махсус язылган. Бу бит инде сезнең якташыгыз, безнең Ирек Габделхай улы Хадиевның тырышлыгы белән булгандыр дип уйлыйм. Менә бу китапны без таныштык, укып чыктык. Ничек кирәк моны эшләргә алындыгыз? Нәрсәдән башланды ул? Моның инде минем хезмәтем бу китапка юк. Инде Алла рәхмәте булсын, менә безнең Кукмара музей директоры Ләбүдә ханымга, үзебезнең якташыбыз Ирек Хадиевка, Раиф Мәрдановка 1989-1999 язгы көзгә айларда районыбызның 61 авылында шу зиратлардагы 305 кабер ташын алар карап чыктылар. Һәм инде Алла рәхмәте булсын, 2014 елда Ләбүдә ханымга менә шушы барлык районыбызның кабер ташларын китап итеп бастырып чыгарды.
Шуннан да бу бит инде үзенә күрә зур тарихи мәгълүмат. Монда бит менә 19 гасырда яшәгән кешеләр, әби бабаларыбыз әйме. Имам, хатиб я булмаса, дин әһле булмаса да, гади генә кешеләр булса да, ул барыбер тарихи мәгълүматкә ия дип саныйм. Biz менә шуңа карап инде районыбызның авылларындагы 43 безнең хаҗи барлыгын белдек. Һәм 20дән артык имамнарның җирләнгәннәрен белдек. Менә монда да инде бу бик кадерле китап бит вакытында басылган. Алла рәхмәте булсын әйткәнемчә, Ирек Хадиевка, Раиф Мәрдәновка безнең шушларның аркасында бик күп кабер ташларын без саклап кала алдык. Инде яңадан да рәхмәт итәс килә мөфти хәзрәтебез Камил хәзрәткә. Менә республика күләм, менә шушы 2017 ел бару елы буларак кабер ташларын барлау, бу республика күләм бик күп авыллардагы борынгы кабер ташларын саклап калуга бер нигез булды. Ана мәчетне төзекләндерү турында да сөйли алабыздыр дип уйлыйм. Анысын ишетә. Шуннан да менә мәчетебез инде 2000дә мәчетебез фотосын карап китәгән бер искен. Һәм менә бу элекке борынгы шур мәчет. Менә монда карасак инде безнең мәчетебезнең 30нчы елга төшкән 2 мәчетебез күренә. Беренчесе 1791 елга мәчетебез һәм инде икенче мәчетебез 1871 елга мәчетебез. Шуннан да шушы мәчетебез 30нчы елларга хәтле безнең мәчет булып хезмәт итте. 30нчы елдан 60нчы елга хәтле авылыбызның колхозында андыр табагына склаты булды. 60нчы елдан инде колхозлар инде берләшкәч, шушы мәчетебезгә инде безнең ашлама склаты, агу склаты һәм инде төрле хуҗалык ихтиҗларына. Төрле хуҗалык ихтиҗлары сакланды. Һәм инде 1990нчы елдан бирле бу инде димер хәлдә, беркемгә дә кирәкмәс хәлдә ишекләре ачылып, дәрәҗәләре кыйылып бетеп, шундый бүгенге көндә менә бу фотоны күрсәтсәгез. Шушындый хәлдә 2004 елда шушындый хәлдә иде. Районыбызның башлыгы ул вакытта Илдар Камил улы, ул безнең авылыбызга килеп, шу мәчетне төзекләндерү буенча авыл халкын җыйды. Һәм инде авыл халкы шу мәчетне төзекләндерү буенча мине җитәкче итеп сайладылар. Инде Алла рәхмәте булсын, беренче президентыбызга 2005 елда ул 1 миллион акчаны бирде. Һәм калган акчаларына Алла рәхмәте булсын, икенче президентыбыз Рөстәм Нургали улына менә бүгенге көнгә хәтле 12 миллионлык монда эш эшләнде. Инде бик күп авылдашларыбыз, район халкы шушы үзенең өлешләрен акчалар кертеләр. Мин сын күңеленнән шу авыл халкына кемнәр ярдәм иткән, район халкына бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Димәк, Мөнир хәзрәт мәчетнең реконструкцияләнәсенә өмет бар. Шуннан да менә 18 март көнне районыбызның башлыгы Сергей Дмитриевич килде, мөфтиебез Камил хәзрәт һәм инде тарихи һәйкәлләрне саклау буенча комитет җитәкчесе Иван Николаевич катнашында улыбызда бик зур гына киңәшмә үтте. Алла рәхмәте булсын, менә бүгенге көндә инде мин килгәндә эшчеләр инде анда эшләп калдылар. Аллага шөкер, инде менә әйткәнемчә 2 елда без өметләнәбез, шу мәчетебез сафка басып, беренче намазлар укылыр дип. Менә бу авылның тарихы шактый зур икәнне күрдек. Истәлекләр торгызыла, тарихи һәйкәлләр төзекләндерелә, яңартыла. Менә сезнең авыл ничектер туристлык маршрутына кертелү күздә тотылмыймы? Кертелде, ул безнең туристик маршрутка кертелде. Инде әйткәнемчә, менә узган ел безгә инде 12 коллектив килеп китте. Маршрутка кертелеп бетелмәсә дә, ел саен безгә киләләр. Үзебезнең районда укучы мәдрәсә шәкертләре килә, төрле өлкәләрдән киләләр. Узган менә Мәскәүдән килделәр, башка регионнардан киләләр. Әйткәнебезчә инде кызыксынучылар бик күп. Димәк, әле исәптә бар, бер музей да ясап куяргаймы? Инде безнең үзебезнең ниятебез бар, шу мәчетнең астында музей ясарга. Шулай ук инде безнең икенче җәмгыять мәчетен ниятләп торалар, зур иттереп музей ясарга дип. Зур итеп музей комплекс ясарга дип. Менә бу сезнең туристик маршруты дигәне ул Пушкин картасы белән бәйле түгелме, аңа кертелмәгәнме? Асын әйтә алмыйсызмы? Мин бу маршрутның истәлеген бүгенге көндә карап чыкмадым, әйтә алмыйм асын. Яхшы. Һәм әлбәттә менә бу эшнең башында үзегез торасыз. Худайга рәхмәт булсын үзегезгә дә, әҗерләре насыйп булсын. Һәм без әле әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Әлегә Мәшкәрә укулары турында сөйләшә башлаганчы, аның узганнарыннан бер видео язма карап узыйк. Татарстанның төньяк батышына урнашкан Мәшкәрә авылы 18-19 гасырларда ук бу яклардагы иң зур ислам мәгарифе үзәге була. Авылдагы әлеге таш мәчетне 1791 елда беренче гильдия сәүдәгәре Габдулла Үтәмишев салдырган. Нинди генә чырлар һәм еллар булмасын, әлеге мәчет бүгенге көнгә чаклы сакланып калган. 1930 елда инде безнең бу мәчетебезнең манарасы киселде.
Һәм шуннан соң инде колхозлашкач, инде монда колхозның менә ындыр табагы ишек алдында, һәм инде монда ашлык сакладылар. Моннан 80 ел элек шушы авылда туган Асия ханым Мөлекованың әлеге мәчеткә кагылышлы әти-әниләре сөйләгән хатирәләр әле бүген дә хәтерендә. Ул манара төшергәндә бөтен авыл җылады ди. Bütün avulcuları ama o düşürüşlerini bizden avuldan değil başka yerden getirip düşürttülerdi. Biz onun sonundan işittik. Onlar hafif hatırlarga uçrab üzeri de helak bulganlar iken dip. Avulның имам хатибы Мөнир хәзрәт Юсупов белдергәнчә, мондагы мәчет һәм мәдрәсә тарихы ислам дины галимнәре Габдынасир Курсави, Шиһабетдин Мәрҗани исемнәре белән дә бәйләнгән. Шуңа күрә дә мәшкәрә укуларын гыйбадәтханәне күрсәтүдән башладылар. Еллар буе ташланып хәлдәге мәчетне бүген акрынлап кына булса да төзекләндерә башлаганнар. Мәчет каршындагы мәдрәсәдә, мәшкәрәдә һәм тирә-юньдәге авылларда яшәүчеләр генә түгел, хәтта Казаннан да килеп белем алучылар шактый булган бит. Патша заманында Екатерина Аваль бернинди рөхсәт бирмәделәр татарга үсәргә, чөнки шуның өчен монда бөтен фән кешеләре монда булды. Аннары инде алар инде таралды. Бик күп безнең нәселендән фән кешеләре, военныйлар, врачлар, инде бик зур безнең нәсел, Чингиз Айтматов да безнең нәселендән. Кукмара районы мөхтәсибе Радиф Тимергалиев сүзләренә караганда, бүген авыл зиратында бу данлыклы үтәмешләр нәселенең байтак вәкилләре җирләнгән. Совет чорында халык күңеленә салган булалар, бу байлар зираты. Ягъни халык инде байларны күрә алмаган, мәсәлән, байларны яратмаган. Шуңа күрә ул ташландык хәлдә булган. Һәм шушы барлаганнан соң менә 2000 елларда инде шушында киреп, монданнары тарихчылар Ирек Хадиев, Раиф Марданов алар килеп, алар инде шушы кабер ташларын өйрәнәләр, кемнәр яткан бар диләр, аны тарихи чыганаклардан аларның нәсел шәҗәрәләренә китереп чыгаралар. Бүгенге конференциянең дә төп максаты нәсел шәҗәрәләренә багышланган иде. Чөнки нәсел язмышында авыл тарихында чагылыш таба. Шәҗәрә ике төрле була, матди һәм мәгънәви. Ягъни нәсел ягыннан безнең шулбырыбызны өйрәнергә кирәк дип әйтәбез. Аннан соң гыйлем ягыннан да безнең шулбырыбыз булырга тиеш. Без гыйлемебезне кайдан, кемнән алабыз дип без белергә тиеш. Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев үз чыгышында октябрь аенда Россиядә халык санын алу, демография, гаилә һәм нәсел кыйммәтләре мәсьәләсенә дә тукталды. Моннан алдагы икътисади сәбәпләрне карасак, татарлар 200 меңгә кимегән. Монысында күпмегә кимербез, мин белмим. Зур дини галимнәр тикшергәч, милләтне саклар өчен 4 әйберне сакларга кирәк дигәннәр. Беренчесе динне, икенчесе җанны, üçüncüsü nəsilni, dördüncüsü baylaqni tabada saxlayda bilərgən. Mənə şuşu demək, nəsilni saxlav, millətni saxlav, nəsilni saxlav üçün nəsilni bilirgə gerək. Konferensiyada чыгыш ясаучылар шәҗәрә төзү, нәсел язмышын, төбәк тарихын өйрәнүне гаиләдә генә түгел, мәктәп кысаларында да алып барырга кирәклеген ассызыклап сөйләделәр. Чөнки зур ил тарихы гаилә, авыл яисә кичкенә шәһәр тарихыннан башлана бит. Кукмара районыннан Рамис Сафин, татарлар. Мөнир хәзрәт, мәшкәрә укулары иң беренче кайчан башланды? Аның идеясе теге җип өче дип әйтик. Яралгысы ничек китте? Мәшкәрә укуларына Алла рәхмәте булсын, безнең мөхтәсибебез Радиф хәзрәткә ул инде килеп күп районнарда укулар үтә. Әйдә бездә мәшкәрә укулары үткәрик. Безнең авылыбызда мәшкәрә авылы бик тарихи урын алып тора. Шуңа күрә менә 4 ел элек инде Алла рәхмәт яусын менә әйтеп киттем инде Иляс хәзрәтебезгә 1000 еллык мәдрәсә директоры, Апанай мәчете имамы Нияз хәзрәткә, бөтен татар конгрессы Казан бүлекчәсе мөдир була микән? Җитәкчесе исеме Камалдан Фәрит мәлум. Фәрит хәзрәт, Фәрит әфәнде Мифтахов. Фәрит әфәнде Мифтаховка алар авылыбызга килеп, шушы зиратларыбызны карап, мәчетләребезне карап, алар белән беренче укуналар аркылы җыштырдык. Шуннан да шулай. Тагын менә кунаклар мәсьәләсенә килгәндә, анда бит инде минем аңлавымча, галимнәр һәм башка чит илләрдән дә киләләр, менә зиратны карап китәләр дидегез. Алар шушы җирлектән чыккан кешеләрме, әллә булай кызыксыну белән килүчеләрме? Юк, күбесе инде безнең килгән кунакларыбыз Казан шәһәреннән килгән һәм галимнәребез, дин галимнәребез менә әйтеп китәс килә инде минем шушы галимнәр турында әйтеп киткәч, Шиһабетдин Мәрҗани инде безнең шушы үтәмеш нәселләренең кияве, безнең авыл кияве дип әйтик инде, Галимҗан Баруди, Салихҗан Барудилар,
Апалы сеңгелле Биби Нәгыймә, Биби Мәхруи, безнең шушы үтәмәшләрнең кызлары, biz алар белән шуннан да бик горурланабыз. Менә үтәмәшләрнең кызлары, һәммәсе инде Абдулла Үтәмәшев инде ул мәчетләргә салдыручы түгел. Ул инде үзенең балалары, анакларына дагын шушындый гыйлем биреп, Алланы тәрбияләргә тырышкан. Менә Чыңгыз Айтматовның улы да сезгә кайткан булган. Димәк, ул да нәсел очлары шунда барып тоташа булды. Чыңгыз Айтматовның, шуннан да Чыңгыз Айтматовның әнисенең апасының бездә кабер ташы бар. Ул безгә 3 тапкыр кайтты инде. Кайткан саен бик дулкынланып китә. Бездән киткән саен әтисен әйтә: "Эй атам, син шушы җиргә кайтып җитә алмадың бит", дип бик борчылып китте. Бик теләде әтисенең Чыңгыз Айтматовның да кайтырга. Әмма ләкин барыбызга мәгълүм, Казан шәһәренә кайтып, безгә кайтырга нияте бар иде. Шуны авыртып китте. Ул безнең мәскәрәне күрә алмады бүтән. Һәм быел август айында Аллаһ бирсә инде 5нче мәскәрә укулары башланачак. Инде аңа әзерлек эшләре барадыр дип беләм. Шуннан да инде безнең менә узган ел безнең төбәк ара булды. Төрле төбәкләрдән килделәр. Бик ошатып киттеләр. Шулай ук зиратыбызны мәскәрә укуларында Иналла рәхмәте булсын мөфти хәзрәтебезгә менә монда чыккан китапларыбыз инде безнең дини мөфтиятебезнең ярдәмнәре белән бастырып чыга. Һәр ел саен шундый без китаплар чыгарабыз. Алла рәхмәте булсын. Быел инде безнең ниятебез Россия күләм мәскәрә укулары оештыру, үткәрү. Һәм әлбәттә инде тиешенчә төрле төбәкләрдән Россия төбәкләренә киләчәкләр дип беләм. Шулай ук безнең бөтен дөнья татар конгрессыннан ел саен катнашаларга аерым бик зур рәхмәт итәс килә. Менә Аллаһ ризалыгы өчен нәрсә сорыйсың икән, Аллаһ Тәгалә шуның юлын ача. Инде безгә 2016 елда районыбызның башлыгы Сергей Дмитриев Казан мэры Юсур Раисовичка мине җибәрде шу мәчет мәсьәләсе буенча. Һәм инде мин үзебезнең авылыбызда булган 33 кабер ташының, җимере кабер ташының фотоларын алып килдем. Һәм сорадым, шуңа ярдәм итә алмассызмы дип. Ул ярдәм итәм диде. Һәм инде яңадан да безнең мәрмәр плита куелган мәчет кабер ташларына аны да сорадым, килгән кунакларыбыз аны берсе дә укый алмый, шуңа куярга ярдәм итә алмассызмы? Ярдәм итәм диде. Та шулай ук авылыбызның зират буе безнең гади ситкән генә тотылган иде. Аны да сорадым, ярдәм итә алмассызмы? Анда ярдәм итәм диде. Алла рәхмәте булсын. Менә андый мисаллар бик күп. Шулай ук менә беренче президентыбыз уңгылы Татарстан Дарда эшли. Авылыбызга асфальт керткәндә мин мөрәҗәгать иттем аның секретарына гына, безгә аз гына таш юл салып булмас микән дигән мәчеткә. Ул икенче көнне таш кына түгел, безгә асфальт җәйп бирде. Менә нәрсә телисең, Аллаһ ризалыгы өчен, моның мисаллары бик күп. Мин аларга чын күңелдән бик зур рәхмәт әйтәм. Шуннан да шулай хәзрәт бу сүзләргә амин генә диясем кала. Шуннан да дөрес. Һәм менә шунысын сорыйсым килә. Үзегезнең авылда ничә зират бар дидегез әле? Безнең авылыбызда бер зират, 3 зиратыбыз бар. Берсе 4 гектар, берсе 2 гектар һәм яңадан дагы 4 гектар яңа зиратыбыз. Менә шуларны без карап, чистартып, ел саен 4 тапкыр чабып торабыз. Шуңа күрә зиратыбыз бүгенге көндә ел җәй дәврендә бик күп кунакларыбыз килә, Казаннан, башка җирләрдән дәген, бөтен кешеләрдәген шу зиратка сокланып китәләр. Шуннан да үзебезнең зиратыбызның аның бер нуры бар. Чөнки монда бик имамнарыбыз Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән әйткәне бишә менә 200 ел элек шу мәчетләребезне салдырган, имам мөдәррисләребез төрле регионнардан килгән балаларга гыйлем биргән. Хәтта менә безнең 1850-1880 елларда Казанның күп кенә мәчетләренең имамнары безнең мәдрәсәбезне, безнең мәскәрә мәдрәсәсен бетергән шәкертләребез. Без алар белән дә горурланабыз. Шуннан да менә иң беренче шушы эшкә сайлап куелгач, иң беренче мин мөфтияткә киттем.
Һәм инданда мине Иляс хәзрәт каршы алды. Мин Иляс хәзрәткә әйттем, Иляс хәзрәт мәйтәм, күп мәдрәсәләрне беләләр, күп мәчетләрне беләләр. Ничек мәйтәм, безнең Мәскәрә мәчете бер гәзиттә дә күренми, Мәскәрә мәдрәсәсе бер җирдә күренми. Ул әйтте, Мөнир хәзрәт мәчетеңне ремонтлый башлады, ул мәчетеңне бөтен дөнья белер диде. Менә бүген көндә Аллаһка шөкер, без моңа бик сөенәбез. Шуннан да шулай. Менә инде яңадан зиратларга кайтасым килә шушы өмә мәсьәләсенә. Хәзер инде ул үзенә күрә бер традициягә кергәндер һәм читләрдә яшәүчеләр, мәсәлән, Казанда, я булмаса Кукмарада, Башкаякта яшәүчеләр дә туктап безнең өмә вакыты җитә бит әле дип җыйналышып кайта торгандыр. Менә фотолардан күренгәнчә шулай. Мин инде өмә алдыннан һәммәсенә шалтыратып чыгам. Алар инде алдан белеп торалар, үзләренең пешкалары, пешен шапкычлары белән кайтып безгә һәрвакыт ярдәм итәләр. Мин үземнең авыл халкына бик зур рәхмәтле. Нинди генә эш белән мөрәҗәгать итсәм дә генә алар бер кашында кире бормыйлар. Мөнир хәзрәт Мәскәрә бит инде ул үзенең мәдрәсәсе белән дә данлыклы. Үзегез әйткәнчә менә 4 зираты бар, димәк аны шактый борынгы бай тарихы бар. Ул зур авыл, бай тарихлы авыл. Менә мәчет турында тулырак сөйләп узыгыз. Инна Алла рәхмәте булсын, мен әйткәнемчә, узган ел Мәскәрә укуларында безнең мөфтиебез Камил хәзрәт катнашты. Менә монда инде зиратыбызда шуның хәтле йөзләгән имамнарыбыз, мөхтәсибләребез, дин әһелләре укылган Коръән, бу әйткәнемчә инде безнең Россиядә бер-ике авылга гына шушындый бүләк. Чөнки шушындый хәтле кешенең дуа кылуы, шушындый ятучыларның һәммәсенә дә бик зур дуа. Шулай инде иске мәчетебездә безнең Камил хәзрәтебез намаз укыды. Һәм яңадан да сорадым, Камил хәзрәт, шушы мәчетебезгә яңадан да дуа кылыгыз әле дип, һәм яңадан җәмәгать белән дуа кылынды. Күп тә үтмәде, 2 айдан соң Балык бистәсенең Улы Елга авылында төзекләндерелгән иске агач мәчет ачылды. Шул вакытта инде безнең мөфтиебез Камил хәзрәт, президентыбыз Рөстәм Нургалиевнан сорады Мәскәрә мәчетен төзекләндерү буенча. Һәм инде президентыбыз 2 елда шушыңа инде рөхсәтен бирде, 2 елда шу мәчетне ремонтлап бетергә дигән шарт куйды. Дөресме шулай юкмы? Әйе. Димәк инде Аллаһ бирсә, Аллаһ таба. Аллаһ таба инде менә 2 елдан инде шу мәчет ачылуына без сезне көтеп калабыз. Иншалла, кайтырга күрергә насыйп булсын. Шатлык белән кулланырга, анда гыйбадәт кылырга дигәндәй. Һәм авыл тарихы турында да сорасым килә. Менә шул дәрәҗәдә бай авылның тарихы языламы? Кемдә булса эшлиме бу? Бүген көндә инде миңа мөрәҗәгать иткән тарихчылар 4-5 ел элек, чөнки бүген көндә авылыбыз бик кечкенә. Үз вакытында авылыбызда 997 кеше яшәгән. Бүген көндә 150 кешенең аның бер йөзләбе генә үзебезнең төп авыл кешеләредер дип әйтәм инде. Әби бабайлар гына калып барды. Аның сүзен дөресе кирәк. Әле бүген көндә китап язарга без әле әзер түгел. Иншалла, менә әйтеп торасыз, Ходай Тәгалә ярдәм бирә дип әйтеп торасыз. Иншалла, монысы да ишетелер һәм кемдә булса ярдәм кулын сузар дип билем. Һичшиксез ул язылырга һәм теркәлеп тарихта калырга тиеш дип саныйм. Мөнир хәзрәт, сезгә бик зур рәхмәт. Менә бу игелекле гамәлләрегез өчен. Менә һәрбер эшнең башында ниндидер бер шушындый фанат кеше торырга тиеш. Һәм менә сез буларны башлагансыз, алып барасыз. Ходай Тәгалә сезгә көч, мәдәт һәм истиқамәтләр насыйп кылсын. Алла рәхмәте яусын, үзегезгә дә саулык, сәламәтлек, белә яшәргә тигезлек яшәргә насыйп булсын. Амин. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Кукмара районының Мәшкәрә авылы җәми мәчете имам хатибы, район мөхтәсибәте каршындагы Аксакаллар шурасы рәисе Мөнир хәзрәт Юсупов булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшырубыз тәмам, бергә булыйк, бердән булыйк.